hörmətli televizor qarawçılar, haumağız, hörmətli qonaqlar. Efirdə altın termə tapşırığı həm min Nağim Nurgalin tapşırığı başlayım. Bugün bizning termabizda ko'rkam bayram. Bizning tapşırığımızın dusi Bolshevatqi ustahi Boshqur davlat universiteti dotsenti, iqtisod fani kandidati Ildar G'abitov 60 yoshlik ko'rkam yubileyin bildilaydi. Hem bugün bizden kirmemizde onun avuldaşları, dostları hem tuğanları. Aydagiz yakından tanışıp giteyik. Мен Әбел районы Үскіл ауылынан Байымсы Сәбитті, Күбәләк ырауынан Физия Рафисқады болам. Бүгін күнде мен Уфалы ешеймін, 30 жылдан артық. Өдімдің бәліке гені фермерский хозяйство. Афарин, біз алқышлаймыз, фермер. Мен Зульфира Наипқады болам. Әбел районы Баранғол ауылында туып, Қызыл Хауын өсіп, Тамян ырауынанмын. Илдар ағай Мидхатулы, оның әсәйі Маузиға апай, Ғафан қыды, менің атайым менен бір туғандар. Педучилищені бүтіп, институтты бірге ептәшім менен бүтіп, тұрмыш құрып, қадір елайырда ешейбіт. Рахмет, егет кісі кәлі өдетті? Менің есімім Файзулин Рияс Аразин ұлы, өдім елайыр егеттімін, Юлдуайда туып өскенмін. Халал ефетім Зульфираны оқып, бір группала, бір педучилищела, үйленішіп, ғайла құрып, яшап атаудаламын бүгін күнде елайырда мен өдім ішқуар, Сақырғас қонаққа бүгін Уфаларға келіп біттік әлі. Мен өдім Тунга үрдер. Тунга үрдер. Афарин, біз алқысап кетеміз. Қазір айдағыз, сізділі іштіке келе, тыңлайбыз. Ассалямағалайкум, алтын терме. Ассалямағалайкум, туғандар. Әбьялилден сәлем алып келдік. Бұл тапшыраудың құты болғандар. Құтлаулардың ең тұсы Илдарға. Башватқыстар хүйген достардан. Юмыры башын яңы идеялар менен янһын, өстәп дәрт дарман. Тұрмышыбыз тұнық күлдәй, қапланмаһын тиһәк ләм менен. Тар зәхмәттән баштар ах иткәндә, ярышайык әле сәм менен. Ярышайык әле сәм менен. Ай, Афарин! Мен өзім Боранғол ауылы келінімін. Хақлы ялдағы оқытусы Ғумарова Ләлә Мұхарлам қыды болам. Мен Илдардың математика оқытусы болам. 40 ел пет стажым. Мен Баязов Айрат Қажықмет ұлы болам, Боранғол ауылында тауып өттім. Әбелдер суында ішлеп үйреймін. Хилалова Хадиса Рәйіс қызы, Тамян ырыуынан, бүті бұлмышым шу Боранғолда, шуға бүгінгі күнде мен хақлы ялда ветерандар советі рәйіс әхімін. Әдәл әйтіп кетейік, біздің ырыубыз Тамян, құшыбыз Қарға, ағасыбыз Терек, тамғабыз ырға, һәм дә ораныбыз Тутыя. Һәм біз алқышлайбыз, Афариндар. Хөрмәтле әбиелдәр, хөрмәтле дуслар, әйтәгез бына уенды башлайык, Илгас. Аңлашыла тема, инде әйткән Илдар агайга багышланышлай бит. Тормыш юлы, мәктәп елдары, бала сактары, гоммән. Беренче сорау. Кола етем кем була? Беренче бул бастыгыз. Ата-әсәһе булмаган жетим кеше була. Һәм дөрес була, һәм бер тәнкән алабыз да алкышлайбыз күмәкләп. Ата-әсәһе булмаган кола етем була. Афарин. Икенче сорау. Мескен бүрек дип ниндәй баш киемен әйткәндәр икән? Эше йөнтәт, құлағы булмаған Юмыры Дөрес. Кыздар этлишләп була. Ике тәнкә бит алкышлайбыз. Бәзәк тә әйтмәнек. Мескен бүрек дип эсе йорын, кырпауһыз, колакһыз, Ямыр бүрек Илдарга киеп караган димәк, язгасы белән инде димәк, лай. Әдәл алкышлап китәек. Ул алкышлар Илдарга гала булган. Дөрес. Башкортстанда Шүлгән авылы кайда урынлашкан? Һәм беренче булбас. Динтиги. Можем. Тәтешле районында. Шулай. Тәтешле районында. Алкышлайбыз. Хәттәгә Шүлгән тигә Шүлгән. Күрәләр монда укыган кешеләрдер. Шагыйрь, драматург Әнгам Атнабаевтың тыуган авылы инде авыл икән. Тәтешле районы
Күрдем ауылы. Дөрес билбәле. Уста шушы. Драматург Әнгаматнабай Тәтеш районының Күрдем авылынан. Дөрес. Алкышлайбыз. Әйткәндәй шулган авылла шул районда. Шулаймы? Сүңләлә. Унга. Башкорт актрисалары арасында кем? Паспортында Камкова дигән фамилия йөритә. Ул минем менән бер театрда эшләй, Юрьевна. Башкортстанның халык артисты. Әйе. Ире Булат Юсупов. Әйе. Кино режиссер билдәле. Арыга башлана, уртаһында 2 ын хәрфе бар. Рушана Бабич. Дөрес, Рушанна Бабич, Башкортстанның халык артисты Рушанна Юрьевна. Бертен кәйтекә. Өченче көненә кидеү булып, амыр баттыр калган тиләкиятта. Кидеү нимәне аңлата икән? Патруль. Часовойлар. Часовой дежур, шулай, дөрес, мына дежурчылар әйттеләр. Бер таңга һәйдик алкышлайбыз әйдә, әйе. Ике тәнкә. Әйе. Хаксы. Ә бына нимәне башкорт душнам икән? Әбиелдер янбай. Мына Әйтегез. Ирешүү, Ирешүү, әрхуде. Әрһеҙлек һүҙеме, яман Дөрес, һүҙҙәр. бер таңга һәйдик, афарин әйдәгез. Алкышлайбыз. Әрләшү, күгеннәү, әйе башкортта шулай душ нам була икән, шуны хәтерләгез. Хәтерләп куйгыз. Драматургия гыйбрәтле кызыктан, гыйбрәтле кызганыстан торырга тиеш. Шуларды табуы кыен дип. Кем әйткән икән? Драматург. Әрнем Атнабаев. Драматург. Драматург та ул. Драматург әлбәттә һәм Әнгам Атнабаев дип уйлайбыз. Дөрес. Фатих уйлар. Дөрес уйлайбыз, алкышлайбыз. Әнгам Атнабаев, әйе. Картаһы СССР-дыкына охшаш булганга, кайһы районды СССР дип йөртәләр икән. Басабыз. Я басабыз. Башкортстанда. Әйе. Башкортстанда ниндәй район? Ага башлана икенче кырпысы. Аскиным. Дөрес, ниндәй район? Аскиным. Аскын районы, афарин, алкышлайбыз. Вот. Бөтә дөнья башкортлары курултайының алда нур сәс халкыңа медалы әдиптәр арасында беренчеләрдән булып, кемгә тапшырылды икән ул? Ике командалар бергә бастылар. Кем? Әсхәл Әхмәт хужага. Дөрес, Әсхәл Әхмәт Безеке. хужа. Алкышлайбыз. Дөрес. Адмирал Макаров урамының нумерацияһының үзенчәлеге бар. Бына ул нисек икән? Бар. Бар. Һуң яҡ, ул яҡ. Ая был димәк Һул яҡ. өйдәр Һул яҡтан. Караны нисек һеҙ яуап исәкән күрәй. Өйдәр Һул яҡтан. дөррәп апарин алкышлайбыз. Вот чак булды. Көрәгәгә ятык халу нимәне аңлата икән ул? Мына мәҗлестә утырып кылаламы, туйдамы, кайтырга кирәк дигән теге ишара була инде, ятык халы. Унда иле агасны берәйнәмә халалар шунда. Көрәгәгә, көрәгә ятык халы шул була дип Тегеләр күрән бигрәк олак булып киттегез. Кайтырга вакыт. Кайтырга вакыт дигәнде аңлата. Хуш булырга. Дөрес әйе. Дөрес яуап. Әне дөртүгмени? Дөрес. Бездә сыбырткалай да торгандар, нәби. Сыбыртҡалайҙар, Бу я. Афарин. Данка һезнеке. Алкышлайбыз. Кунактарга кайтыр вакыт етте дигәнде аңлатып, көрәгәгә агас кисәге кискә алу юла икән бу. Вот, шулай бит. Ә буна сәжгы нимәне аңлата икән? Сәсмәлдәрҙең рифмаһын аңлаталар. Дөррис. Коръәндә дә бар, әйе. Мына Коръәннең күп сүрәләре, күп өлеше рифмалы данлыга шугыш ятлаула еңелтәләр, шулай. Әйдә ике командага берәртән калайга. Афарин. Яшкелт зәңгәр төсле күҙҙе нисек атайҙар икән? Күҙең сәгер шулайыраҡ бит. Сәғір. Ике командага берәртән алкышлар, әйдә. Бер-берегә тулландырып торды Афарин. Сәғір булды, әйе. Әҙәм балаһының дәрәжәһен белдереп торыусы нәмә? Бер-ике генә юл булһа ла яҙылған хаттыр тип кем әйткән икән? Буны белеү әлбиттә бөтәбеҙгә лә мотлаҡтыр. Баҫтылар ул да булһа. Кем тинегеҙ? Ризаетдин Фәхретдин. Дөрөҫ, я ҡурҡып әйтәгеҙ. Ризаетдин Фәхретдин бер таңға һеҙҙеке. Ирек менән ирәк нимәне эшкәрткәндә ҡулланыла икән? Минең ҡайнам эшкәртә торғайны. Ҡайна эшкәрткәс нимә була ул? Әйе, ул теге тире эшкәртү тартыу, тире иләү тиҙәр. Тире тартыу. Кырау, не? Кырау, баяғын баҫып тороп эшләй торғайны. Тоҙҙарын, ниҙәрен ҡырҡтылар. Ирек менән ирәк. Һеҙ дә шулай әйтергә уйлағайнығыҙ. Беҙ дә баттыҡтайын. Баттығыҙ? Ир тип ултырайнығыҙ. Мин аңлап ҡалдым да, ирәк кенә. Берәр тәңкә һеҙҙеке. Афарин.
Шулай итеп, хөрмәтле кунаклар, беренче турга гына итте. Вот хәтәр булды. Ай, бу. Мин аптырап утырам. Тиңе дә алыш булды бу. Мондай алыш күптән булганы юк инде. Хәзер тәнкә һанайбыз, шулай бит. Уй Алла. Һанап китәйек без. Уң яктан елап буенса, берәү, икәү, сигез. Ой, 9 тәнкә. Котлайбыз. Әзеке берәү, 2 тәнкә. Исә 10, 11 тәнкә. Молодец. Кирмә бугас. Үзенең йолаһы бар, үзенең тәртибе бар, уен да булгас. Әйдәгез әңгәмәләшеп китәйек бuna. Һездән ашап китәйек, һез бuna эш кылар тинегез. Шул үгез хакында да килеп китегез әле бuna. Илдар агайда кайда күптән беләгез, мәдрәк шул хакында әйтеп китегез. Илдар Мидхәт улы мин беләм 21 елдан бери. Матур гаиләлә тау үскән. Атаһын да беләм, Бажа мәрхүм. Авыр тупрагы еңел булган. Апай, Кайынбикә, уга һаулык, именлек. Баллары үстерделәр менә 3 бала уларның бүгенге көндә. Кыздары матур, егетләре шәп. Үзе һәм акыллылар, хатыны ла шәп, хатын шәп булмый. Хатын шәбәй. Обязательно. Хатын шәп булмаһа, Шулай. акыллы булмаһа, ирде иреткән, ирде хуреткән кем була? Угадай. Әлбәттә шул хатын була. Әйдәк үзеңнең эш кыларлык хакында әйтеп китегез бuna. Хәзерге Шкварлык беләм шөгыльләнәм, шөгыль шулай инде. Деятельность в области права дип әйткәндә русча юрист, консультант. Үземдәге частное предприятие, индивидуальный предприниматель. Рахмат. Димәк, Илдарга һездә кем кайнага килсә? Кайнага ул нәнисә 5 көнгә нәмәрәк миннән. Оларак. 5 көнгә. Әйдәгез, хатын кешегә төберәк. Ирбаш катын муен. Мин Илдар агайдың 2 туган һеңлеһе булам бит инде. Агай дип әйтерлек кеше. Мин аны шул хәтлем ихтирам итәм. Ул безгә бала сактан нисектер менә өлгө булып торды. Әсәемдәр ана Илдар агайың шунда укырга ингән. Димәк безгә лә укырга кирәк дигәндә аңлата бит инде. Ниндәйдер слеттармы, элекке мәктәптәрдә бит инде пионердар булган заманда, ниндәйдер ярыштармы, линейкалар, уның исеме һәр вакыт торды өлгөлө булып иң беренче урында. Мына укыткан укытучылар шуны әйтә алалар. Үзебезнең мына өлкән улыбызга ла Илдар агайыма охшап акыллы, шундай кеше булһын дип, уның исемен куштык. Аллага шөкер, исеменә туры килә. Киләме? Килә. Ул нефть университетын бында тамамлап, төрле компанияларда, югары вазифаларда эшләп, хәзерге көндә үзенең эшен асып, Мәскәү калаһында яшәй. Киндә шулай ук үзенең эшен алып бара. Мин хәзер хаклы ялда һәм уга ярдәм итәм. Әйт кайда эшләдегез бuna? Мин мәктәптә укыттым. Елайыр районына кияүгә сыккас инде. Педучилищеда бергә укыдык, институтта бергә укыдык иптәшем менән. Шуннан шул Елайырда төпләндек тә, хәзер Елайырдың үзендә, ярлы ердә яшәп ятабыз. Ярлы. Табигате лә матур, кешеләр лә матур. Матур як. Рахмат. Әбел һәм агып. Рахмат итегез. Тыңлайбыз. Эшкуар, эштекуар. Эштекуар инде бүген көндә мин Уфага 31 ел элек килдем. Илдар агай монда авиационный университетта укытадыр инде. 90-нчы елдар бит инде авыр заманлар, бит инде студенттер, без шул барып йөри торгайным инде. Илдар агай безгә кел тартып торды. Минең әсәем белән Илдар агайның атаһы Мидхәт апа бер тугандар инде. Хәтта белән инде өләсәй тугыз бала үттергән, без шулардан янсәрдәр булабыз инде. Шул Илдар агайда 2 туган дип бер-беребезне әйтә алмыйбыз. Бер тугандар һәмәк бүген көндә аралашабыз. Шуңа инде Аллага шөкер безнең балалар да аралашалар хәзер. Бер малайым бар, малай тугыз. Илдар агайды сакырдык инде, Илдар агай килде. Исемеңде бирәһеңме дип сорадык. Илдар агай әйтте инде. Бирәм дип инде, только акыллы итеп, тәртипле итеп үттерәһәң дип безгә шулай не белән итте инде. Аллага шөкер, малайым медуниверситетты битерде. Лечебный факультетты булдыр. Шөгылегез дә бар дип ишеткәйнек. Үзебезнең башкалан покорять итә бит дип килгән бит инде. Шул покорять иткәс, уже адакка табан
яшәй килә, уже үлә баштайһың бит инде бит авыл кешеләре барыбер. Ер тарта Ер теге. тарта башлый. Ул вакыты итәләр инде. Ул менә яшь сакта бит инде ул теге хәтта ергә бит игътибар итмәде бит инде. Теге яшәй килә уже үләйһең. Ер эшенә менә хәзер инде 7-8 ел башкаларга яшәшә үстерәбез. Менә бит. Менә шуннан башлап китәргә. Витаминдар безнең халык Кәрәк. укроп петрушка ашаган дип тырышабыз. Уган. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле уенчылар, безнең белән калыгыз алда икенче тур. Тагы ла кызыграк булачак. Алкышлайбыз. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» «Лайфстайл Центр». Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, әбьялилдар, ялайырдар, бураңгылдар. Икенче тур. Кайһы өлкәне хайлайбыз бураңгылдар? Әдәбият. Әдәбиятта хайлайбыз өстәнкәлектер инде шулайбы? Әлбиттә. Илдар Габитов кайһы басмаларның ел лауреаты түгел. Варианттарды тыңлап китегез. Хәнәк, Башкортстан гыды журналы, Башкортстан Ян-Шишмә газеты, Аманат Шоңкар журналы, Яшлек Ян-Шишмә газеты. Күзәтеп бару булса, ул иң беренче яшьлектең тугры дусы, уның ул лауреаты. Әйе. Ян-Шишмәнелекле, Ян-Шишмәнең дә лауреаты ул. Шоңкар да уның публицистик хикәяләре сыга, Аманат таласыга. Башкортстанда тем более сыга ул аның теге кешене гөжләтеп бәхәскә индерә торган мәкаләләре. Хәнәктә, наверное, юктыр аның. Һәм Башкортстан кызы журналында күргәнебез юк. Нәбирнәкә Хәнәк белән Башкортстан кызында дигез. Нәбирнәкә. Шунда лауреат. Алабызмы? Әйе, ишла. Бына Башкортстан Ян-Шишмә газеты дип әйтәге. Ләләпай. Әу. Дөрес булмас инде. Дөрес вариант Хәнәк һәм Башкортстан кызы. Өстән кәһәдәке афарин, алкышлайбыз. Ләләпай. Табигать калай. Елайырдар, әлбиттә тәбигать. Илдар агайның яраткан шагыйре Әсхәл Әхмәт хуҗаның был шигырь юлдарында ниндәй агас турасында хүз бара икән. Мин шундай карт агас. Үз яшемде хатта оныттым, бүгенгеләй, әмма хәтеремдә. Рәхмәт инде, рәхмәт Тәңремә. Әҙәм менән һава яратылгас, улар рухын иң тәү мин оттым. Уралтауга иң тәү мин калыктым. Идел һыуын иң тәү мин йоттым. Кыркты каяһына менеп бастым. Кургаусыһы булдым. Ил йорттың тип ниндәй агас тураһында һүз. Әлбиттә был Карагас катты агас. Өстән кәбит һеҙҙеке. Афарин, алҡышлайбыҙ. Безнең бораңғы тирәләргә әйтә бит, Карагас агастары. Әйткәндәй буны әйтәләр бит, Әбйәлилдә һәр ауыл эргәһендә ҡарағас бар. Уларга һуғыш ваҡытында ла кеше теймәгән бит әле ул Карагастарға. Ә менә былтырғы үҙегеҙ белеп тораһығыҙ. Бына Биләләт районында Мөхәммәт дигән ауылда беҙ бәләкәйҙән барып йөрөнөк унда ағасҡа, нигә? Урамдың элек ситтә ине, хәҙер урамдың уртаһында тороп ҡалған. Зур ҡарағас, хәҙер барғайныҡ, тармаҡ зур булып киткән. Ана шул ағас хәҙер ҡороған бахыр, әле һаман теймәгәндәр. Ҡороһа ла теймәгән. Борон-боронда. Афарин, тағын бер алҡышлайбыҙ, һайлайбыҙ. Спорт түрен. Айрат, спортсмен кеше булараҡ, мәктәптә уҡығанда Илдар Габитов ҡайһы спорт буйынса Урал аръяғы райондарының зона чемпионы була. Илдар ағай булғас, ниндәй спорт түре булыуы мөмкин? Әлбиттә, бокста булыуы мөмкин. Яҡ, бокс булманы ул заманда. Булу мөмкин түгесе, йомор баш булараҡ, шахмат. Әйе. Алабыҙмы? Әйе. Дөрөҫ, өстән кәһәтлеке шахмат. Алҡышлайбыҙ. Илдар ағай булғас, шахмат. Һайлайбыҙ, ниндәй өлкән алабыҙ? Фән булһын беренсе. Кем? Торған фән. Ой, бына бит ҡайҙа фән кешеләре.
Бала сақтан геолог булырга, туган ягында алтын яткылыгы табып, яхшы инфраструктура төзергә хыялланган Илдар Габитов Бурангыл мәктәбен тамамлагач, документларын Башкорт дәүләт университетының география факультетына тапшыра. Әмма уны республикала икътисадчылар етешмәй дип, кайда укырга җибәрәләр вариантларда әйтеп китәем. Мәскәү дәүләт университеты, Силәбе дәүләт университеты, Ростов дәүләт университеты, Магнитогорск тау металлургия. Башкорттар кайда булганнар? Парижга да булгандар. Габитов Илдар Медхатович Ростовта дәүләт университетында укыган. Парижда ла булдык бит. Ростовта. Уны бөтеп кайткач, Өфе авиация институтында укытып, Мәскәүдә аспирантура тамамлап, фән кандидаты була. Дөрес, Ростов, өстән кайтып алкышлайбыз. Нимен алабыз? Өфө менен башкалам. Өфем 2013 елда Илдар Габитовты нимә өчен Өфе каланың хакимият башлыгы премия менән бүләкләйләр. Варианттар тыңлап китәек. Публицистик мәкаләләр өчен, йортының ихатаһында агас ултыртканы өчен, баш ваткыстарында Өфе тормышын яктыртканы һәм дәүләт телен үстергәне һәм пропагандалаганы өчен. Кайһы вариантты алабыз 1-2-3 дип әйтәләр була. Конечно, публицистик мәкаләләре өчен уны hala бик урынлы. Bir нисек тә әйтеп булмай. Агас ултырткан уны баксаның алдында агас, Бурангылда баш ваткыстар буенча тоже бик һәйбәт бит инде. Әмма ләкин дәүләт телен үстергән һәм пропагандалаган өчен дип уйлайбыз без. Конкрет алганда нимә өчен? Өфө калаандагы Буран Алтакталарды, Хаталарды тәнкыйтьләп, без күреп шулар язып барды бит. Язып барды. Тәнкә. Ана шул. Һездеке. Дүп-дүрүк явап булды, Киң мәгълүмат сараларында Алтактагы хатага каршы алып барган көрәше һәм дәүләт телен үстерүдәге казанышы өчен хакимият премиясына лаек була. Әбез алкышлайбыз. Алабыз, кайсы теманы алабыз? Тарихта алайык. Тарих бар. Хораушлай яңгыра, ихтарман тыңлайбыз. Илдар Габитов катыны Дилара Самат кызыннан 3 бала тәрбияләп үстергән. 3 балаһының исемен табыгыз ди. Бахтияр, Таңсулпан, Мурадым, Тимур. Ягын, бана инде ул. Таңсулпанды мен әйтәм, дальше һин әйт. Бахтиярды бәләкәс кинәтәүдә мин әйтәм. Тимурды мен карап ышып үстергәс, мин әйтәм. Мин инде. Афарин дип әйтәм дә, үстән калам. Яра, халык иҗатын алайык була. Халык иҗаты өстәнкә Ләләп әйтте. Юлдаш радионда ешкына Зөфәр Тимир Булатов менән бергә сыгыш яһагыз, уларга нинде кушамат таккандар икән варианттар. Агалыйга тагалый, теге икәү, ишәй менән кушай, алдар менән ямар. Агалыйга тагалый тоже бара. Ише менән кушай да бара. Алдар менән ямар да бара. Әмма ләкин бедүлә бит икәү. Шайт уйлайһың? Түгелме? Мин дә шайт уйлайм шул. Үстән кайтлыкка алкышлайбыз. Бүтән дә әйтәгә дә туры килә. Мәдәният өстәнкә. Матур һорау, тыңлайбыз. Илдар Габитовтың әсәһе Мәүзига Гаффан кызы кайһы баскычты үтмәгән Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, СССРның халык депутаты, 2нче дәрәҗә әсәлек медалы, Дәүләт Думаһы депутаты. Кайныһын үтмәгән. 4нче Дәүләт Думаһы депутаты. Һәм һез дөрес уйлайһығыз. Өстәнкә. Һезнеке афарин алкышлайбыз. Әйтәгез. Ой, мин тирләп сыктым һезнең белемгә. Илдар кайда калай яхшы беләгез икән. Конечно. Укытучылары, дуслары, кияүләре, һеңлеләре, һәр беренең балалары Илдар. Битә беләм. Әйдәгез, һезнең Рәләпай Айрат һезнең менә ләшеп китәк. Дигән хакында Рәләпайдан бүген хатта күстәнәс та дип ишеткәйнек уны уңнан. Хәзер һеҙгә. Рәләпай дәгез. Мин Илдарны укыттым математиканын. Күз алдымда тора мына. Минең зрительный памятем бик һәйбәт инде. Сыга балалар мин үтеп китәм, хәзер карайым. Асып китап халвала, укый, тәнәфескә сыкмай укый торгайны. Шуннан хәзер ул мәктәптең библиотеканы вис укып сыкты дип әйтергә кирәк. Шуннан ул авыл библиотекаһына күчте. Анда әсәһелә эшләй инде. Шуны мин уйлай торгайным инде. Бу бала гомер
Бақый бұл айтып китап ғұмыр бойы, көндер бойы китап оқығас, бұл қалай тіп келеш хайлар екен деп ойлай тұрғайны мен. Ол ысынлап та, ол қыздарғыла әуреп, немесе барымын, Аллаға шүкір, Алла ғайләһән ешітіп отырабыз бейтенді. Бек башылымалай болды. Бек мына ол вақыттан оқ, эрудированный егетейні ол. Біз матбуғатты иптәшімнен гел күдәтәбіз. Бик актив нидер матбуғат басмаларына күпләп ядылабыз. Публицистик мәкаләләре менән, башка мәкаләләре менән безнең башкорт басмаларын укусыны теге кымыртка иләүнә таяк тыккан гөжләтеп җибәрә бит ул. Бәхәсле мәсьәләләр куя мына. Шуны хәзер көтеп алам инде. Тукта, хәзер Илдарның был мәкаләһенә кем, кайһы зыялы, кайһы күренекле кеше нимә дип җавап бирер дип инде. Уның менә шуга без белеп торабыз, нинди басмаларда, уның теле тапшыруларда, аның катнашкандарын күзәтәбез. Гомумән алганда, мин был укусы менән бик тә бәхетлемен. Бик тә горурланам дип әйтергә кирәк инде. Баш ваткычлары гына үҙенә тора. Иң беренче асабыз шул нейде хәзер. Кроссвордмы, чайнвордман да ишеләндә төрләр бар. Бәйтәм был касан өлгерә икән буныга, тегендә лә өлгерә, бында ла өлгерә. Шуга мин аныга һаулык теләйм. Иң беренче. Бына гаиләһеннән уңган Аллаға шөкер дип әйтәйек инде бына инде. Борангыл мәктәбенең акланы ул. Өмөтөн дип әйтәйек инде. Безнең райондан ул заманда яңылышмаһам Илдар өтәтер 4 студент киттеләр Ростов-на-Донуга. Ул безнең заманга күрә ул нимә уйлайды? Ростовка китһен әле. Бурангыл мәктәбеннән Ростов-на-Донуга барып укып сыккан әле. Ул бит башка хыйматлык нәмә. Алкышлайык. Афарин, Айрат. Кустыгы буларак, күршеһе буларак. Шул Мен ишеттем һезгә тәвәтәй бүләк иткән дип. Илдарга мен күрше яшәнек. Әллә әсәм күрше бергә яшәп ятабыз. Шулай шахмат уйнайбыз. Азамат агай кустыгы бар инде бер туган. Ике тактага тезеп утыртабыз. И диванда үзе ята инде. Шон теге безгә хотта әйтәбез йөрибез. И үдибез дә йөрибез. Азамат ага менән дә мен. Шул яткан yerдән икебезгә лә мат куя торган. Шон аны баягы әйтмешчә безнең ергә карагас бар инде 43 метрдык. Йоан, шуның иң башына менә ултыра торган. Ничек куркмагандыр инде. Батыр йөрәкле егет. Әллә ул карагас корымаган. Беренә 700 ничә ел карагас юллар килеп үрсәп китте. Бул да шул тирә бардыр инде. Үзе теге айылдар арасы Айдар заты тибертелер инде берне. Аралар бар бит инде. Баязитовтар, Габитовтар. Уның һөйләһәң, ниләр күп еллар агайның. Ул без укысы бәләкәй сакта элек компьютер булмагас, сотовый телефон. Бездә ул юкмәп алып йөри торган бер кавалерия дигән уен уйный торган. Без бәләкәсрәк малайларды юклап алалар да инде. Онда Габитов Явдат агай шул. Бергә бер-бер кем колатып төшерә шуны. Ул төймәләр алмай торган инде. Ялкылы бөтә. Вәсәйләр нимә әрләгән, мәрләмәгән инде. Шук итләмә инде. Шулай була торган инде. Рәхмәт. Искиткес матур хатирәләр. Әйдә, тагы бер укытучыны тыңлап китәйек. Нимәне укыттыгыз? Илдарды укытмадым. Уның башка калган гаиләләргә һеңләрен, кусларын укыттым. Теге 32 ел укытучы стажым һәм 7 ел авыл хакимияте башлыгы булдым. Һәм 9 елдан алып мин авылда ветерандар советын җитәкләйм. Һәм бына олы рәхмәтле бит ошондай матур гаилә булуга. Илдарды әйтеп китәргә кирәк, бик изгелекле, олы йөрәкле, ярдәмсыл. Ул табигатьтә ярата. Кайта ул обязательно кырга сыга бит инде күрәбез уны шундай гаиләһен, тугандарын ярата. Һәм менә әсәһенә ул олы ихтирам хаклы һәм менә көндә дип әйтергә кирәк инде. Әле Илдар шылтыратты, әле Карлуга шылтыратты. Һәр берен итләп кенә бара бит инде. Менә Мәүзәгә апай, Гафан кызы 2 яшеннән бара бит инде. Әмма ләкин ул бүгенге көндә караһам, әле мин баксамды тазаламаган, уның баксасы тазаланган. Менә бөтә эшчәнлек ул балаларына ла тапшырган. Шул тиклем генә менә уңган инде ул ягъһәттән. Урада тоттык, тәрәвихкә йөрдек, мәсҗидләргә бергә йөрибез, Мәүзә апай менән. Һәм кайткан вакытта ул миннән шәбәрәк кайта. Менә шул һаулыкты, шул нейде хаклаган. Әле лә ул шулай менә алгы рәттә бара. Мәүзә апайдың шундай ни булуы, уның элегелектән шулай килгән бит менә Песковтың язган хатирәләре, Бану Каһарманова язган һәм Соколованың язган статьялары бар. Тормыш диңгез, гомер аккан һыу дигән Котлы Галәмов Марселяга язган бына уның. Һәм бундай статьялар бик күптәр, мин бер нисәүен генә алып килдем. Менә уның шундай эшчәнләр,
бітәқті ішті башлап йөрүсе булара. Денис Буляков, Песков мында был кадрға элекмәгән. Шул вакыттагы кадымәһеннән улар хаудан кайтып килделәр инде. 25 елдан артык ауыл советы депутаты булып һәм эшләгән бит инде. Һәм шул вакытта уның хатын-кызларны оештырып бөтә булган Карга бутҡаһымы ул, кадымәһеме ул, сәскәләр байрамы ул, урамдар ярышымы ул, бөтәһендә оештырып эшләүсе хатын-кызларның бере. Хәзер мин уйлайм да, ул вакытта нигә матур булган? Халык эшчәр булган. Эшкә өйрәнгән булган. Мин Илдарның исләмендә балаларның өсәүһелә киләләр. 2 олатай, 2 өләсәйдә улар эшчәрлек тәрбияһе алгандардыр дип уйлайм. Атаһының, әсәһенең мисалында. Һәм дә был җәһәттә мин әйтеп китәренде безнең килен әйтәм дәгәймдә мин сөнки мин туганым Мәүзә апайның тәрбияһе бик зур бит инде. Әгәр дә хатын-кыз шундай матур тәрбия бирә белмәһә, кызына ир атай улына тәрбия бирә белмәһә, безнең киләсәк ысынлап юкка сыгыр инде. Һәм бына яшьләргә әйтәсәк һүдем инде, эшчәрлек тәрбияләү алга киткән инде. Һәм бына атаһы белән төшкән фото, был 14 яшендә Илдар. Илдарның бәлки үзендә лә юктыр, мин шулай алып килдем уны. Һәм бына студент вакытта был 3-нче курста төшкән инде. Бик яшь, матур вакыты. Шулай. Һәм бына ысынлап та без авыл менән Илдарны яратабыз, ихтирам итәбез, уның гаиләһен. Мәүзә апайның әйткәннән исләйм инде теге Нуриман районыннан килгәндән һуң. Ярай һау булыгы дип әйткән инде. Тимур әйтте ти. Нишләп һин һау булыгы дип әйтәңдә тораһың? Атайлы әсәйле булып үзе дип типгән һүзде. Менә шул мәгънәне мин хәзер үземнең балаларыма кулланам. Ысынлап та шулай дип әйтергә бик нык кәрәктер инде. Матур һүзләр, рәхмәт, бик матур һүзләр. Әйдәгез бит алкыштар менән Мәүзә апайга исәнлек, һаулык гомер теләп китәйек. Әйдәгез. Рәхмәт әйтеп. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхняя одежда для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, хәзер бuna Ләлә апай безгә матур йыр алып килдем дигәйне. Һездән, гомумән әбиәләрдән, дуслардан, туганнардан шундай бүләк. Безгә лә һәм әлбәттә Илдарагайның юбилейына. Ләлә апай әйткәндәй, нинди йыр буласак ул? Хәйрүләкәй дигән башкорт халык йыры. Аның мин нигә ул йырды хайланым? Чөнки унда шундай матур, күп мәгънә халынган һүзләр бар. Чит яктарга китеп матур йөрһәң, кем балаһы икән дип һорарлар, кайдан килгән икән дип һорарлар. Чит җирләрдә йөреп, үз илеңдә лә халкыңа хезмәт итеп, матур яшәп, үзеңдән һуң матур атаңда нәсел калдырып, яшәһәң, бөтәһе лә һорай инде, менә мин дә һорар идем, кайдан килгән икән был дип, кем балаһы икән был дип. Ростовта һорагандар. Кайдан килде икән бул бала дигән Илдарга әйткән Башкортстан. Шуңа мин шул йырды хайланым инде Илдарга бүләк итеп. Әйдәгез Ләлә апай башкаруында, Ләлә апай Гомерова башкаруында башкорт халык йыры Хәйрүләкәйде тыңлап китәйек. Алкыштар белән сакыраяк та.
Айдан килгән титтәй һорардар. Кем балаһы титтәй Алкышлайбыз. Искиткес йыр, Ләлә апай. Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт. Хәзер әйдәгез, бүген нимәгә без йыелдык? Әлбиттә, Илдар агай. Илдар Мидхәт улының 60 яшьлек юбилейны һәм дә юбилярды сакырабыз тирмәбезнең турына. Рәхмәт Илдар агай. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, күрәһегез, бездә тирмәбездә юбиляр үзе тора. Әйдәгез, алкышлап китәйек. Һәм һүзгә Илдар агай. Хөрмәтле кунаклар, һез беләһегез, кешене 3 нәмә тәрбияләй. Беренче гаилә, икенче мәктәп, өченче урам. Бигрәк тә атайым менән әсәем миңа һәйбәт тәрбия бирделәр. Бөтә тугандарым мына бүген килгән Габитовтарда, Сабитовтарда улар миңа үрнәк булып тордылар. Мин уларга карап үземне камиллаштырырга тырыштым. Атай әсәемдән иң яхшы сыйфаттарын алырга тырыштым. Мин үземнең бөтә укытучыларыма да рәхмәтлемен. Төпкөл авыл булуга карамастан иң һәйбәт белем бирделәр миңа. Моны бөтә Советтар Союзын үтеп чыктым тиһәм дә була, бер кем алдында ла хур булманым. Рәхмәт, мен бөтә укытучыларыма әйтәм. Мөмкинчелектән файдаланып, Хәбирә Хәмидуллина командаға оештырган алтын тирмәт тапшыруына зур рәхмәтемне белдереп китәм. Бер шылтыратып хорагас килеп еткән якташтарыма, авылдаштарыма, укытучыларыма, тугандарыма, дусларыма, әкрәбәләргә, бөтә тугандарыма ла зур рәхмәт. Минең ошайтып басып торуымда һәрберегезнең дә ниндәйдер бәләкәй генә булса да өлеше бар. Рәхмәт Илдар агай, үзегезгә рәхмәт. Әйдәгез, һүзгә менә тугандар. Илдар, ир уртаһы 2 утыз тидер. Ысынлап та 2 утызга еттең, әле уртаһына гына еттең. Шуга артабанда ошо йомыр башың тагыра ныгырак шәбрәк эшләп, хатта шулай итеп халыкты мына мәдәният, тарих, фән бөтә белән дә таныштырып, рәхмәт һиңа шулай булуыңа, рәхмәт һинең кешелеклегеңә, рәхмәт бөтәһесендә һәм әбиелдәрдән ошондай бүләк һиңа. Йомры башкан айыңдан һәйбәт фикердәрең тирә-якка теге китмәһен өчен мусулман төсө, Алла бирһә, ошо түбәтәйләрне гыйеп, иман юлына батып, шул һаулыктарыңнан айырмаһын дип түбәтәй бүләк итергә булдык. Әйдә алкышлап китәйек. Хөрмәтле әбийләр, безнең Илдар агайга бүләк бар. Менә шундай Башкортстан Республикаһының умыртасылык һәм аппетитерапия гыйльми тикшерүне үзәгенән Илдар агай менә ошондай сертификатты кабул итеп алыгыз. Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексында менә ошондай энциклопедиялар әлбиттә Илдар агайга. 100 лет духовного управления мусульман Республики Башкортстан, история и современности. Менә ошондай китапты без алкышлайбыз. Илдар агай кабул итеп ал. Әнгә Матанбаевтың менә хайланма әсәрләрен дә тапшырып китәйек Илдар агайга. Алкыштар белән. Атлау Илдар агай. Исәнлек, һаулык. Бүләкләрегез өчен бик зур рәхмәт. Мин дә бу тапшыруга коры кул белән килмәнем. Һәрберегезгә махсус бүләк итеп әзерләгәнмен. Шул исәптән Мөнир Кунафиндың яңа чыккан китабы, уның автографы менән бар. Һәрберегезгә рәхмәт. Хөрмәтле кунаклар, хәзер иң тантаналы момент ул да булһа тәңкә анау. Анайбыз. Берәү, икәү, өчәү, 21 тәңкә. Афарин. Анайбыз һезнекен. Берәү, икәү, өчәү, 23 тәңкә. 21-гә 23. Һәм 23 менән бураңлар бүген җиңеп чыктылар, укытучылар һәм башкаса булуы мөмкин дә түгел. Хөрмәтле кунаклар, әлбиттә безнең дә бүләктәр бар. Менә безнең багусыбыз Серафимовский казмамыгы фабриканы сезгә күпереп торган мендәрдәр. Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексында ошондай энциклопедиялар. Зәйнәп Бишева исемендәге башкорт китап нәшриятыннан менә ошондай матур китаптар һәм әлбиттә Ишембай районы Маккар урмансылыгынан менә ошондай русча әйткәндә Иван Сәй, Баламут та тидәр, Мөҗәвир хәзрәт Сәйрәт тидәр, менә ошондай сәйдәрне бездән кабул итеп алыгыз. Һәм мин Нәгыйм Нургалиев киләһе очрашканга тиклем сезнең менән хушлашам. Исәнлек, һаулык сезгә.